уйнасым килми. Ничек уйнайбыз? Мен урындык белән, кызык уен белән. Әйдә уйнап карыйк. Әйдә. Мен утырдым. Бу юлы мин беренче. Син дә мин берешәр тапкыр җиңдек. Бу уенда туйдырды. Моны бик күп кешеләр генә уйнаса гына кызык икән. Алайса нишлибез соң? Әйдә, бер җиргә барабыз. Кайда барабыз? Әтәниләр эштә бит. Алар кайтып җиткәнче без дә кайтып җитәбез. Мин барында син куркма. Ярар, кайда барабыз? Әйдә, без барабыз урманга. Пикникка. Ура! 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 Мин бит юлны белмим. Галия Гермионы Грейнджер белә. Бөтен ишекләрне ача. Сәлам. Сезнең белән мин Галия Гермиона Грейнджер. Киттек. Алхамора. Балай? Ничек урманда караңгы. Тон җәнлекләр уянмаса ярый әле. Монда бит төрле җәнлекләр дә бар. Кара агач кисәкләре ята. Шырпысы да бар. Әйдә ушак яндырабыз. Чөнки мин бик каты тоңдым. Нәрсә куркасың? Кулым пеште бит. Һәр нишләгәндә кулсыз каласың. Әти кирәк, миңа табиб кирәк, миңа өйгә кирәк кайтырга. Ярдәм итегез. Минем кулым пеште, булышыгыз. Кем барында берәрсе бармы? Кем кычкыра? Ник шаулыйсыз? Без өйдән чыгып киттек, ушак яктык, минем кулым пеште. Дусларым, хәлләр майтаргансыз икән. Хәрефе, сиңа бу булыр безгә, Зөбәйдәнең кулы пешкән. Әйе, мин. Соң, дусларым, ут белән уйнарга ярамый бит. Урманга да өлкәннәр белән генә килергә ярый. Урманны уттан, янгыннан сакларга кирәк. Без бүтән шулай эшләмибез. Коткар безне, чыгар моннан безне. Зөбәйдәнең кулы төзәлсен. Ура! Зөбәйдә! Зөбәйдә, кулын авыртмыймы? Юк, кара. Шуннан да авыртмый. Кызлар, өйдә микән балалар. Китап укыган булыйк. Зәлия, урманга барганны әйтмә. Китап укыйсыз? Кызлар, сәлам. Әти, без бу хәрфне дә күп сүзләр беләбез. Менә бит китап укуның файдасы. Я кызлар, әйтегез инде, у хәрефенә нинди сүзләр беләсез? Урындык, урман, уен, ушак. Афәрин кызлар, бик кызыклы һәм әһәмиятле сүзләр өйрәнгәнсез кызлар. Афәрин. Ут, дөрес, ул үзе җылыта, ул үзе яндыра, аннан сак булырга кирәк. Карактан кала, уттан калмый дигән мәкаль дә бар хәтта татар халкында. Урман үзе бер зур байлык. Ул үзенә җәлеп тә итә, адаштырырга да мөмкин. Иң мөһиме,
Урманны уттан, утны урманнан сакларга кирәк. Әйбәт. Безгә лайклар куярга онытмагыз.